Озан чакыра дуслар, озан тыныш тормыш булсын алдада. Әйе дуслар, без бүген бәхетлебез. Чөнки авылыбызның уртасында ямьләп мәчетебез бар. Ялт итеп утырган мәчетебез бар. Аның ишекләре һәрберебезгә дә ачык. Һәр вакытта да без анда кирип үзебезгә күңел тынычлыклары алып чыгабыз. Әкрен генә урап, үзебезнең урам буйлап йөрсәк инде, Ленин урамынан, Совет урамынан, 1 май урамынан, Октябрь урамынан, Юма көннәрендә әкрен генә иттереп безнең матур апаларыбыз үзләренең матур яулыкларын ябынып, түбәтәйләрен кигән абзыйларыбыз әкрен генә мәчеткә агыла. Шыннап торып, моны без дә алырга карап, хәзер инде без дә сезнең юлыгыз белән барабыз дип әйтәсе килә. Алар анда үзләре белән бергә матур теләкләр алып киләләр. Һәм безгә дә матур уй теләкләрен җиткерергә тырышалар. Хөрмәтле дусларыбыз, без инде бүген авылыбызны ямьләп утыручы шушы әби апаларыбызны да әз генә бүләкләп үтәсебез килә. Алар инде бергәләшеп вагаз укый, күңелләребезгә ислам нурлары тарата, динебезгә кайта. Һәрбер яшьләр, һәрбер йортта олыларыбыз да яшьләребез дә Коръән дәресләре үткәрергә тырышабыз. Һәм шушы апаларны, абыйларны күз алдыбызга китереп, мин инде аларны аккышлар кебек тезелешеп мәчеткә баралар дип әйтәсем килә. Алар инде безнең Халидә Кадрулова бар микән безнең арабызда? Минзилә апа Шәрәфетдинова. Әле генә монда. Мөҗәлия апа Зиннатуллина. Һәм дә Совет урамынан Резина апаның эргәсендә. Безнең бәләкәч кенә бүләкләребез, мәчетләребезне яктыртып, безнең күңелләребезгә иман нуры таратучыларыбыз. Сифапа, әйеш, анан инде Октябрь урамынан Мустаева Тәслимә апа да бар иде. Галиапа да мәчет. Аларга рәхмәт сүзләребезне җиткерәбез, һәрберебезнең күңелләребезгә иман нурын чәчүчеләргә.